30 октябрьдә Бөтен Россия татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җыенының пленар утырышы узды. Менә шушындый сөйләшү булыр дип өметләнгәндә идек. Шуннан да киләчәктә планнарыбыз зурдан. Без әле мондый форумнар, бу башыгына форумнарның bir этабында biz әле зур иттереп съезд җыеп, моның структураларын булдырып, киләчәктә даими эшли торган bir орган ясарга дип өметләнәбез. Чөнки бу мәсьәлә туктарга тиешле бер түгел, бу компания түгел, киләчәктә bütün төбәкләрдә, хәтта чит илләрдә яшәүче милләттәшләребезнең дә анда да китаплар чыгаралар, Кытайдагы татарлар, Финляндиядагы татарлар, аларның һәрберсендә мәктәпләр турында да, шушы мәчетләр турында да, андагы Ирак, узган гасырлардан килгән мәгариф турында да китаплар, брошюралар, алар чыгып тора. Безгә шуларны да исәпкә алырга туры киләчәк. Шуңа күрә менә бу әле эшнең башыгына. Хәзер сүзне сәламләү өчен Фәннәр академиясының Тарих институты вәкиле, Тарих институтының директор урынбасары Радик Римович Салиховка бирәбез. Кадерле дуслар, хөрмәтле коллегалар, уважаемые друзья, уважаемые коллеги, дорогие друзья, разрешите мне от имени директора Института истории имени Шихабуддина Маржани Академии наук Республики Татарстан, вице-президента Академии наук Республики Татарстан выразить искреннюю признательность Ренату Зинуровичу, всем сотрудникам исполкома Всемирного конгресса татар за организацию столь представительного форума краеведов. Мне также хотелось бы выразить слова приветствия и благодарности всему краеведческому сообществу, собравшемуся сегодня в Казани, за ту работу, которая проводится сегодня в регионах. И можно сказать, что данная работа – это всенародный проект, то есть сам народ начал писать свою историю. Мы тесно сотрудничаем со многими краеведами не только в Татарстане, но и за пределами республики. Например, в этом году и в прошлом году мы тесно взаимодействовали с краеведами Башкортостана. Вчера на круглом столе был рассказ о деятельности общества «Берлек» и по конкурсу краеведческих работ. Это замечательное мероприятие, мы с удовольствием приняли в нем участие, и мы видим, насколько массовой стала эта работа. Институт истории, все его сотрудники готовы приложить все усилия, отдать все свои знания, опыт при сотрудничестве с краеведами при написании истории сел, муниципальных районов, потому что, как я уже говорил вчера, история нашего народа не может ограничиваться фундаментальной семитомной историей татар, потому что она раскрывает лишь общие процессы. Но мы должны показать повседневную жизнь наших предков, которая отражается и в сегодняшнем дне. Вчера был очень продуктивный круглый стол, задавались вопросы, были предложения, в частности, о том, считать ли город Нарапчат татарским населенным пунктом. Это очень интересный вопрос, и мы постоянно в Татарстане сталкиваемся с этим. Это уникальные памятники, они носят синкретичный характер. Например, город Елабуга, он всегда считался православным русским населенным пунктом, но мы же знаем, что недавно, в 2007 году, отмечалось тысячелетие как булгаро-татарского города. И тут не надо сомневаться, это и русский, и татарский памятник. И мы должны включать и в те, и в другие работы без всякого сомнения. Были вопросы об источниках, что нет татарских источников в периоды независимости, и мы не можем сказать, где и какие населенные пункты находились. Но мы должны правильно анализировать русские источники 17 века, в которых во многом остается и тоже административное деление, и те же села, которые существовали и в период ханства и других средневековых татарских государств. Совершенно верно был поднят вопрос о доступности источников. Вообще, все источники, касающиеся истории сел, истории родов, так называемые ревизские сказки, переписи населения, они должны быть в интернете. Но, к сожалению, вот
у нас в республике пока эта работа запаздывает. У нас даже в интернете нет описей фондов нашего архива. Хотя такие описи вывешены на сайте РГАДа. Центральный государственный исторический архив Республики Башкортостан вообще вывесил ревизские сказки по Уфимской и Оренбургской губернии с 1795 по 1858 год. Марийский архив вывесил свои описи. То есть нам тоже в республике необходимо эту работу ускорить с тем, чтобы каждый краевед в любом населенном пункте имел быстрый доступ к архивам без бесконечных поездок в Казань и поисках этих документов. В этой связи в ноябре текущего года наш институт выпускает новую редакцию сайта, на котором будет специальный раздел «История населенных пунктов». Он построен в стиле Википедии, и каждый желающий сможет зайти на наш сайт, опубликовать статью о своем населенном пункте с тем, чтобы и ученые, и все, у кого какой есть материал, могли включиться в эту работу. Посредством этого портала мы планируем поднять заинтересованных людей, краеведов, чтобы они участвовали в этой работе именно на сайте нашего института. Тогда будет тесная координация и ученых, и краеведов, хотя это, можно сказать, одно сообщество. Авылlar тарихына түгел, төбәкләр тарихын язучылар шактый бу залда утыра. Күпләрегез тулы бер төбәкнең тарихын язган кешеләр. Төбәк тарихын язу авыл тарихына караганда да катлаулырак аны аңлыйсыз. Сез анда миграция мәсьәләләрдә күченү, аның шушы төбәккә хас булган ниндидер үзенә генә үзенчәлекле якларын анализлау, эләктерү, ул архивларда гына түгел, бүгенге көндәге шушы төбәкнең көнкүрешендә өйрәнмичә булмый. Шуңа күрә бу чараларны өйрәнүдә без тарих институтына бик зур өметләр баглыйбыз. Без алар белән 2 ел элек Бөтен Татар конгрессы тарих институты белән договор төзелде. Менә шушы шартнама нигезендә без төрле төбәкләргә тарих институтының белгечләрен җибәрергә уйлыйбыз. Алар үзләре дә шушыны өйрәнеп, шушыны анализлап, сезгә ярдәм итәргә әзер икәнлеген күрсәттеләр. Без сезнең исемнән төзелде бу договорны, без шулай дип саныйбыз. Менә тарих институтының нинди ярдәме кайсы төбәккә кирәк, сез безгә җиткерә аласыз. Без алар белән элемтәгә кереп, үзебездә булган мөмкинлекләрне, хәзер инде тарих институтына аерылып чыкты археология аерым институт, кемнәрдә нинди кызыклы археологик тикшерүләр үздергән мөмкинлек бар, аны да исәптә тотыгыз. Алдан сөйләшү буенча җәй көне шушы институтның фәнни хезмәткәрләрен безнең әле тагын бик зур потенциал университетта, төрле институтларда эшләүче галимнәр бар. Аларны да тартырга мөмкин бу эшкә. Шуңа күрә сезнең дә активлык сорала. Шушы килешү нигезендә без алар белән бу юнәлештә эшләргә уйлыйбыз. Бүгенге форумга безнең саннарында җиткерик 41 төбәктән, Россиянең 41 Русия Федерациясының 41 төбәгеннән 158 кеше катнаша бирде. Без шул күләмдә беренче тапкыр шул күләмдә чакырга дип уйлаганда идек. Рәхмәт. Без 150 кеше чакырган идек, 158 булган. Димәк, киргә теләүчеләр бүгеннән күренеп тора, артыграк без чакырган караганда да моның киләчәге бар икәнлеген күрсәтә. Бүгенге без түгәрәк кичә узган түгәрәк истәлдә чыгышлар ясалды, шактый гына фикерләр яңгырады. Бүгенге пленар утырышта без төп мәсьәләләрнең берсе Бурун татар төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең җәмгыятен корылуны күздә тотабыз. Бу өлешнең пленар утырышының азагында без шушы советны һәм аның бюросын сайларга җыенабыз. Сезнең белән бергәләшеп киләчәк вакыт эчендә без һәр елны җыелырга дип сөйләшәбез. Шушы 1 ел эчендә эшләрне алып бару өчен шул совет һәм аның бюросы булырга тиеш дигән фикердә торабыз. Анысын турында киләчәк якын арада сөйләшербез. Инде хәзер сүзне
Шушы форумны оештыручыларның тагын берсе, ул Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясы агзасы корреспонденты Искәндәр Аязович Гилляшевка сүз бирәбез. Хәйрле көн, хөрмәтле җәмәгать. Яңа директор әле бер елда эшләми булган. Әле яңа акчага. Мин эшкә кереп кенә барам. Мин монда Радик Римовичтан үрнәк алып артык узак сөйләмәм инде. Яңа директор. Без сезгә вакытны билгеләмәдек. Күреп торасыз, регламентка барып җитмәдек әле. Яхшы. Мин монда бернинди теге конкрет зур доклад әзерләмәдем. Менә кичә утырышта катнашып һәм гомумән моңа кадәр булган минем кайбер фикерләрем белән, кичә туган фикерләр белән һәм моңа кадәр формалашкан фикерләр белән уртаклашасым килә. Бәлки кайбер тәкъдимнәр ясасым киләдер. Мин беренче бер яктан тарихчы буларак һәм шушы төбәкнең өйрәнү проблематикасына инде шактый электән кергән кеше буларак һәм икенче яктан Татар энциклопедиясе һәм регионны төбәкне өйрәнү институты директоры буларак чыгыш ясамакчы. Димәк, башта менә гомумән үземнең теге шәхес тарихчы буларак кайбер фикерләрем. Беләсез, менә мин заманында бик бәхетле кеше, үземне гомумән бәхетле кеше дип саныйм заманында, чөнки минем студент чагымда бик күп төбәкләрдә булырга туры килде. Менә кичә Дамир Мәүләвиевич 550 авыл дип санады, ул күрәсек санап баргандыр. Мин кызганычка каршы инде статистиканы алып бармадым, ләкин мин экспедициялар вакытында минем остазым Миркасым Усманов җитәкчелегендә оештырылган археографик экспедициялар вакытында бик күп төбәкләрдә булырга туры килде. Татарстанда түгел, кирсенчә менә Татарстаннан читтә булырга туры килде. Без Удмуртиядә да булдык. Мәсәлән, мин үземнең шәхсән кайда булганнарым бар. Булганнарымны саный башласам, Удмуртиядә да булдым, мин Пермь өлкәсендә дә булдым, Чиләбедә дә, Свердловскида да, Омскида да, Новосибирск өлкәсендә дә булдык без. Рязань якларында да булдык. Башкаларында да булдык. Һәм шуңа күрә мин татар дөньясының төрлелеген бик яхшы күз алдына китерәм. Һәм менә шушы экспедициялар вакытында мине һәр вакыт шундый бер гаҗәп нәрсә сокландырган иде. Һәр бер авылда, һәр бер татар яшәгән төбәктә без менә шундый энтузиастларны очрата идек. Төбәкне яхшы белүче, төбәкне өйрәнүче, төбәк белән кызыксынучы һәм алар безнең һәр вакытта безнең өчен беренче ярдәмчеләр иде. Һәм тагын бер нәрсә, шушы экспедициялар вакытында безгә еш кына электән үк күптән язылган авыл тарихларын табарга туры килде. Аларны без Казанга алып кайттык. Алар хәзер инде Казан университетының фәнни китапханасында сакланалар. Һәм соңрак шушы экспедициялар нәтиҗәсендә минем достым, коллегам, мәрхүм кызганычка каршы хәзерге көндә Рафаэль Шәйхиев бик минемчә кызыклы фәнни хезмәт язып чыкты. Сез аны бәлки беләсездер. Татарская народная краеведческая литература дигән. Шушы борынгы 18-19 йөзләрдә язылган татар авыллары тарихларына багышланган. Менә минемчә бу очракта без шушындый кешеләрне хәзерге көндә андый кешеләр һаман да бар име. Һәм без бу кешеләрнең кыйммәтен әлегә кадәр аңламый килгән идек. Шуңа күрә чын мәгънәдә әйтим, тулы мәгънәдә. Менә шуңа күрә кичә бүген шушы форум оештыруы минемчә бик зур вакыйга. Чөнки ул безнең хезмәтебезне, төбәкне өйрәнүчеләрнең хезмәтен барларга мөмкинчелек бирә. Очрашырга, аралашырга мөмкинчелек бирә. Һәм ниндидер берләшүгә һәм киләчәккә бергә эшләргә импульс бирә дип әйтәм. Без гомумән соңгы елларда әле бит милләттәшләребезне һаман аша барабыз. Ул 90-нчы елларда яңа демократия заманында барсы да яңадан ачылды дип әйтеп бетереп булмый. Без әле күптән күп генә Төркиядәге татар авылларында ачтык үзебезгә сезнең белән. Кытайдагы татар авыллары, Кытайдагы татарларны бетеп белән
ул урумчылар, кылжалардагы аларның тарихлары, аларның әнә балалары биргә килеп, инде 130 бала татар балалары Кытайдан Казанда укыйлар, укып бетергәннәре инде бар. Шулай ук без Авропадагы татарларны әле һаман үзебезгә ача барабыз. 620 ел элек Австрияларда, Румыниялардагы татарлар. Кайда гына татар турында без өйрәнә башласак, беренче чиратта менә сезнең кебек шушы әйтте менә Искәндәр сезгә таянабыз дип шушы чыннан да әле менә 1-2 ел элек кенә билгеле булды. Иранда татар авыллары бар. Төньяк Иранда 6-7 татар авылы бар. Без моның инде биләбез, анда 2 экспедиция җибәрдек. Шулай ук менә кем барып өйрәнәләр бит, бердә күз алдына китерегез, барып төшеп, бу кем икәнен танышырга. Анда башыннан әйтәләр, менә шушындый агай бар, безнең тарихны белә дип. Менә шушындый кешеләр бит, сезнең кебек кешеләр турында сүз бара. Шу беренче экспедиция уңышсыз, чөнки ул агай өйдә булмаган булып чыкты. Кайдыр ялдамы таба алмаганнар. Ул сөйләмәгәч калганнары аңа таба алмый үзләренең тарихларын кая икәнен белмиләр. Икенче тапкыр барганда инде танышып, сөйләшеп кайттылар. Сибир татарларынан, сез Фәүзия ханым, сез язган тары татарларынан киткән авыллары белән. Менә шушындый ачышлар әлеге татар дөньясында һаман бар. Biz Ставрополь краендагы зур барханчыклар татар авыллары менә безнең Марс Рифкатович Тукаев барып, алар белән танышып, аралашып, Казанга килгән вәкилләр дә булган, шидырган, ләкин алар турында бар мәгълүмат юк. Менә үзләре килгәнсең икән шу авылдан чыгып, татар дөньясына, бигрәк тә аның Казанга. Димәк, шушы төбәк турында мәгълүматны бит масса күләмләр аркылы да, телевидениедә кайдадыр җиткерә кирәк иде. Без инде ишетеп алып кына, барып танышканнан соң гына, алар безләр әйтеп, менә безнең шундый кешебез бар дигәч кенә без аларны биредә Казанда таптык. Зур авыллар, барханчыклар, шактый саллы, татар булып яши торган авыллар, ләкин нык аерылганнар. Татар мөхитеннән, татар дөньясыннан бер әсәрдә телевидениедә карамыйлар, анда карамыйлар. Менә шуңа күрә шундый җирләр үзебезнең илдә дә бар әле, ул чит илләр турында сүз дә түгел. Менә шушы төбәкләрдә кайда Ставрополь краеннан бер кешеләр булмында. Юктыр, чөнки булырга мөмкин дә түгел, чөнки алар турында әле сүз бик аз. Менә шушындый төбәкләр әле бар дип саныйбыз. Әле Сибирдә бик күп җирләргә барып җитеп булганы юк әле. Сезгә менә безнең ярык буластыбызда һәр вакыт Дамир Мәүләвиевич бар, Фәүзия ханым бар, тагын кемнәрне атыйм икән. Кайчан әйтмә, менә шушында бара кирәк, шушында халык очраша кирәк, шушындагы төбәктәге татарлар турында белергә кирәк дисәң, чыгып китә Дамир Мәүләвиевич, чыгып китә Фәүзия ханым, безнең теләк буенча чыгып китәргә әзер кешеләр бар. Без сезне дә һәрберегезне менә шушы эшләргә катнашырга лайыклы дип саныйбыз. Әгәр дә мөмкинлегегез бар икән, безнең аркылы кайсы төбәкне өйрәнергә телисез, кайда Ирак көнчыгыштагы татарларнымы, Алтайдагы татарларнымы, өйрәнмәгән җирләр әле бик күп. Рәхим итегез, барыгызга да мондый мөмкинлек бирә алабыз, мөмкинлекләр бар. Телисез икән, барасыз да өйрәнәсез, кайтасыз да язасыз, утырасыз да китапны язасыз. Менә шушындый әйберләр безгә бу хәрәкәтнең киләчәктәге эшләре булачак. Мин хәзер сүзне тарих фәннәре докторы, Мәҗлес тарих институтының башка фәнни хезмәткәре Дамир Мәүләвиевич Исхаковка бирәм. Рәхим итегез. Мин сезнең каршыда бүген безнең алга таба яшәргә тиешле булган төбәк тарихын өйрәнү җәмгыятенең кайбер устав якларын тукталырга җыйган. Әмма сезнең кулыгызда документ проекты бар, шуңа күрә миңа сезгә әзрәк аның гомуми контекстын сөйләргә уйладым мин. Һәм кайбер нечкәлекләрне исәп торырга кирәклеген аңлатып китәргә уйладым. Чөнки бу хәрәкәтне оештыручыларның күп санлы булмауларын истә тотып, оештыра уйлаучыларның. Башта без оештыру эшләренә бераз уңышсызрак тотындык. Ни өчен? Менә бит ул оешманы оештырып бетерү өчен аның башта булырга тиеш
төбәк оешмалары. Һәр бер регионда булдырганнан соң, шуннан соң делегатлар монда җыелып, үткәрергә тиешләр гомуми съезд һәм оешма корылырга тиеш. Безнең Татар конгрессының башкарма комитеты урыннарга мөрәҗәгать итеп карады. Узган еллык. Әмма аның нәтиҗәсе буларак фақат тик 2 төбәктә генә Башкортстанда, Аблязовның ярдәме белән һәм Пермский крайда гына съездлар үтте, крайгатларның башка урыннарда оештыру эшләре башкарылмады. Бу нәрсә дигән сүз? Төбәкләрдә татар оешмалары җитәкчеләре бу эшнең әһәмиятлеген әле бүген дә аңламыйлар. Шуңа күрә без булай мондый фикергә килдек. Башта крайгатларның үзләрен җыеп аларга аңлатырга кирәк. Бу сез инде. Шуңа күрә сез кайткач аңлатырга тиешсез урыннарда ни өчен бу эшкә тотынып, анда җыеннарны җыеп, кешеләрне берләштерергә кирәк. Менә шуны эшли алып калсак, без әгәрдә безнең алга таба хәрәкәт оешып китәчәк. Аннан соң тагы бер ягын истәттерергә кирәк. Монда Искәндәр Аязович та чыгыш ясады, Тарих институтының җитәкчеләре дә чыгыш ясадылар. Әмма чынлыкта Татарстан Фәннәр академиясе бик консерватив оешма. Мин шунда эшлим, шуңа күрә яхшы беләм. Алар һәрберсе бик институтлар специальләшкән. Аларның бар моннан 15 ел элек алган планнары һәм анда яңа эшне кертеп җибәрү бик авыр. Чөнки сез беләсез, академик галимнәр арасында шундый шаяру бар. Ул дәүләт акчасы хисабына үз-үзенең мәнфәгатен башкару дигән академик галимнәр саныйлар. Ә монда бар дәүләт һәм милләт дәрәҗәсендә торган бурычлар. Менә бу татар авыллары тарихлары шундыйларның берсе. Әмма менә бу бөтен институтларны шул якка буру, ул тиз генә була торган эш түгел. Мин Искәндәр Аязович чыгышын тыңлаттырдым. Без уйлаган идек, ул институтның регионоведение өлеше бәлки тотыныр татар авылларының хәзерге хәлен өйрәнүгә дип. Безнең башта шундый фикер бар иде. Чөнки тарих институты, ул тарихны өйрәнә. Ә менә хәзерге хәлен дә өйрәнмичә булмый. Чөнки бездә информация тулы юк. Татар мәктәпләре нинди хәлдә анда нинди икътисад. Менә бит сез карыйсыз, күп урыннарда колхозда яши ничек торганда шундый юллар тапканнар. Кайбер урында исем башкарган, башка оешмалар эшләп торалар. Бу бит яшәешнең нигезе чынлыкта без аны белергә тиешбез. Һәм еш кына безнең халык аңлап бит, менә хәзер безнең 4300 авылның 100 чагыштырмача якынча инде 100 авыл уңышлы авыл санала. Менә урта әләзән шундый авыллар. Ә ни өчен алар уңышлы авылга әйләнгәннәр? Аны бит тамырлары бик түбәндә. Аны менә бездә хәзер тарих институтында бетерелеп килә бер докторлык диссертациясе, урта әләзәннең хәзерге хәлләренең тамырлары кая икәнлеге буенча. Мин аны тикшерүдә катнашып, шуңа күрә аңладым. Ул революция кадәр күп 100 елларга кирип китә уңышлы авылларның тарихы. Булай гына түгел. Безгә бит аны өйрәнеп, шуны шул тәҗрибәне таратырга кирәк безгә, башка авылларга да. Чөнки бит авылны яшәтү өчен аның экономик нигезе булырга тиеш. Ватан тарихының нигезендә сез беләсез, кемнең тарихы ята, шуңа күрә ул әйберләр бар. Димәк, безгә башка юлдан кирергә кирәк була. Менә шушы төбәк тарихы аркылы кирү иң отышлы юл. Сезнең кичә каршылашкан Марат Гибаддинов, ул бит безнең тарих дәреслекләренең методикасын кулда тоткан шәхес. Безнең үзебезнең татар тарихы буенча безнең бөтен комплекс дәресләр бар. Башында эшләбез, милли тарих бар безнең. Теләсә кайчан да укытабыз. Һәм шуңа күрә Марат сезнең каршы чыгышында аңлатып әйтте. Укытучылар краевед характердагы материалны дәресләрдә куллана алалар дип. Дөрес, андый дәресләрдә Мәскәү аркылы үткәрергә кирәк хәзер. Шуңа күрә сыйфатлы булырга тиеш. Мин Хакимов әйткән иде, менә безнең Себер тарихы буенча дәреслек чыгарганда, без чыгардык дәреслекне. Ул монда выставкада бар иде. Аның артында бик күп йөрергә кирәк булгач, Мәскәү аркылы бездән үткәрмәде. Хакимов әйтте, бер дә булмаса куербыз интернетка диде. Чөнки бит сез тарих укытучысын көн сайын итәгеннән тотып контроль ясый алмыйсыз. Мин мәктәптә эшләгәнем бар. Тарих теләсә тарих укытучысы дәрес вакытында ул материалны сөйли ала теләгә булса генә. Шуңа күрә материал барышында ятса, я интернетта булса, аны барып кулланып була. Шул ягында истә тора кирәк. Әмма айрым төбәкләрнең тарихын эшләү өчен башта бөтен авылларның тарихын өйрәнеп чыгарга кирәк. Крайның якын тарихын өйрәнеп чыгарга кирәк. Шуңа күрә аны тиз генә язып булмый. Хәзер менә кичә сүз әйтелде.
Безнең бит Башкортстан һәм башкорт тарихы язылган Урал буе яклары. Әмма анда бит татар турында информация юк диярлек. Хәлбуки татарлар шунда икенче, бәлки беренче халық булып яшәп яталар. Шуны искә алып, без 3 томлы Урал буе татарлар тарихына тотындык. Беренче томны быел бетергән тиеш бәлки. Әмма аны язу җиңел түгел, чөнки яза башлагач шунда килеп чыга проблемалар. Менә мин әйткән, кем ул башкорт? Бар сословиялы башкорт, бар этник башкорт. Алар ничек формалашканнар? Белгілі фикер каршылыклары килеп чыга. Тегенде трактовка бар, монда трактовка. Һәм ул җиңел генә үтә торган әйберләр түгел. Ул башка төбәкләрдә андый проблемалар бар. Ва шул әйберләр турында безгә алга таба үзебез җыелып сөйләшергә кирәк була. Ну, хәзер бер ничә сүз әйтәм мин сезгә, сезнең кулыгызда ул положение бар. Теге эшнең оештырылу яклары турында. Менә краеведлар, мин сезгә әйттем инде, краеведлар җәмгыяте, төбәк тарих юнәлешләр җәмгыяте, Фәүзия эзләп табырга кирәк, краевед дигән терминга татарча атама кысканы. Бер сүздән торганы. Без уйлап карап, әлегә таба алмадык. Минем татарча белем ункласына, шуңа бәлки белмәгәндер. Оештыру ягынан караган вакытта билгеле без бүген оешманы оештырырга тиеш. Чөнки халык җыелган. Әмма барыбыз да аңлыйсыз, әле безнең тамырлар җитәрлек дәрәҗәдә тора алмаган. Димәк, регионнарда оешмалар оешканнан соң яңадан җыеласы була. Ринат Зиннурович вәгъдә итә инде, конгресс эчендә бәлки бер кеше шушы эш белән конкрет шөгыльләнер дип. Бит тегендә регионнар белән координация башкарырга кирәк, ише беткәнче дә. Андагы җитәкчеләргә без аңлатырга тиешбез. Халыкны җыеп алып, алар андагы җирле җыеннарны оештырып, җитәкче органнар сайлап, безгә соңыннан үз кешеләрен белдерсеннәр күпме краевед барында. Ул шуңа күрә безнең моны карарга кирәк була, бу хәрәкәтнең оешуның беренче этабы дип. Положениедә каралган инде 2 елга бер тапкыр җыелу турында. Димәк, краеведлар съезды җыела, 2 елга бер тапкыр сайлый җитәкче органнарны. Беренче чиратта ул совет. Менә советның без сезгә бүген агазалар исемлеген чыгарырбыз. Ул бик зур түгел, әмма бик кыска да түгел. Моңар карарга кирәк ничек китереп. Шындыкта урыннарда оешма оешканнан соң шундагы вәкилләрнең берсе кергә тиеш советка. Әмма әле урында оешмалар юк. Шуңа күрә, әгәр дә кайсы төбәк чыгып кала икән, шуны истәттегез, сез советка вәкилне җибәрә аласыз, үзегез оешып беткәннән соң. Алга таба. Андый механизм каралган. Шуңа күрә без аны алдан белергә тиешбез. Хәзер бит инде совет агзалары таралган халык булып чыга, күп төбәкләрдән. Аларны көн саен җыеп булмый билгеле. Шуңа күрә бюро дигән оешма каралган. Күп санлы түгел. Шулар без сезгә тәкъдимнәр ясарбыз, кемне бюрога кертергә. Анда бюро агзалары арасында бар шушы тирәдә, шушы эшләргә якынрак катнашкан кешеләр, яисә алга таба берәр юнәлешне үстерүне үз кулына алырга мөмкин шәхесләр. Мәсәлән, сезнең каршыда Альберт Бөхаров чыгыш ясады кичә. Шулай ук аның тыңлаган вакытта сез белмисез кайбер нечкәлекләрне. Мин сезгә әйтеп бирергә уйлыйм, аны хәзер бит элек археологлар тарих институты эчендә иде. Хәзер археологлар бүлеп чыктылар, мөстәкыйль институт, ни әйттем инде, аларның үз планнары бар дип. Авыллар тарихын яза башлагач, яисә институтлар эшен координацияларга кирәк, яисә тарих институтында бер кеше булса да шөгыльләнә тиеш археология белән. Менә координация эше авыр булу сәбәпле, әле бүген археологлар монда юк та, тарих археология институтыннан монда үзе теләп килгән кешеләр генә бар. Залда утыра Искәндәр Измайлов, минем күптәнге дус. Бәлки аны кертергә кирәктер советкадагы археологлар чыгып калмасыннар өчен. Менә тарих институтында барбер бу эшне алып барасы була. Чөнки менә Рали Каримович әйтмәде, әмма ул аны белә. Чөнки ул Казан тарих белән шөгыльләнеп карады. Тарих шаракларда тикшерә башлагач, 16-нчы гасырда төбәк кеше булмый Рәшиктәге. Бик сирәк берәр инде легенда нигезендә нәрсәләр карарга мөмкин. Хәтта безнең тарихчылар сөйләшә башладылар үзара.
Бәлки безнең халык ул вакытта әле күчмә тормышта алып баргандыр дип. Ал сез көлмәгез, ул мөмкин нәрсә, чөнки мәсәлән Олы Урданың 100 мең гаскәр чыгара торган Олы Урданың халкы кайып алган. Алар бит монда Пенза мишәрләр ягында яшәгәннәр шунлыкта. Беренче Кырымга киткән, Акылханарга киткән. Һәм башка нугайлар торган урыннарда күп. Менә шуңа күрә ул якларны теге фундаменталь тикшерү өчен археологларда башка булмый. Менә шуңа күрә бюро членнары арасында да андый кешеләр булырга тиеш. Соңыннан юнәлешне алып китә алырлык. Принцип шундый. Һәм билгеле менә әһәмиятле мәсьәлә оешманың рәисе мәсьәләсе. Бу беренчедән сәяси фигура булырга тиеш. Икенчедән бик курыкмый торган һәм кирәк вакытта ишекне ачып керә белә торган. Аннан соң билгеле татар дөньясына танылган шәхес тә булырга тиеш. Һәр хәлдә күрелгән шәхес. Без күп уйлагач, менә шундый фикергә килдек, бәлки Камил Абразов белән сөйләшеп карарга дигән. Сөйләшеп карадык. Ул баш тартмады. Әмма без бу мәсьәләне советта тикшерәчәкбез. Советта. Сез сайлап куйган совет ул мәсьәләне ныграк тикшерер бәлки. Монда бар, конечно, төрле яклары бу мәсьәләнең. Әмма безнең арадан чыгып куелган кеше булса, ул татарда шундый бит ул. Теге нет пророка в своем отечестве дигән урсы да бар иде ул. Бәлки безнең арадан булмаган кеше яхшырак була дигән фикердә бар шул башта. Чөнки монда һәрберсе үзенчә князь һәм лидер, әмма бөтен кешегә яратырга шәхесне эзләп табылырак. Димәк, рәис мәсьәләсен ахырда Халидәйне совет сайлап куйган 2 елга. Билгеле рәисне урынбасары булырга тиеш инде. Ул көн сайын эшли торган эшне урынбасары алып бара булып чыга инде. Устав положение шулайрак каралган. Шуңа күрә сез аңа да игътибар итәргә тиешсез. Һәм мин әйттем инде, оешканнан соң аның барбер бюджет мәсьәләләре була. Шуңа күрә советның функциясе бар, ул контроль астында торырга тиеш шулай бер нәрсә. Журналны чыгарсаң, бигрәк тә кирәк булачак ул мәсьәләләр тирәсендә гел эшләп килү. Димәк, монда башка контроль оешмалар да төзү карала. Һәм соңгысы рәисне алмаштыру мөмкинлеге бар. Әгәр дә совет членнары, әгъзаларының 3тән 2 тавышы белән мәсьәлә куялар икән, совет рәисне алмаштырырга мөмкин теге съезга кадәр дә шундый. Бу оешманы без күзаллыйбыз һәм шулай язылган да, ул бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләтелгән оешма. Чөнки уртак платформа яхшы, бөтенебезгә дә уңайлы урын шунда. Монда институтлар катнашалар үз мәнфәгатьләре белән, ә без гомумиерәк милли якын тотарга тиешбез. Шул урын шуңа күрә файдалы. Ә инде әгәр дә оешманың эшчәнлеге безгә ошамый икән, бу положение да каралган, съезд җыела да мәсьәлә 60% тавыш белән оешманы таркату турында карар кабул ителә. Бусы шушы вәкилләр карамагында була инде. Менә бу положение сезнең кулыгызга таратылды ни өчен? Сез урыннарда үткәргәндә үзегезнең җыеннарны шуңа таянырга тиеш шулай. Сезнең мини вариант шул положение нигезендә корыла. Үзегезнең хәрәкәт. Birden менә хөкүмәтнең вәкиле утыра, Татарстан хөкүмәтенең Галимҗан Гилманов бердәй калган утырмыйлар алар, карап торалар. Кирәк икән Татарстан хөкүмәте, Татарстан президенты акчасын да бирә, булачак та без мискин түгел. Шуңа күрә авырлыклар булмыйча калмый, һәр эштә ул авырлык була, ләкин бу эшнең кирәклеге Татарстан президентының без аңа мөрәҗәгатьне безне юлладык, ул күрсәт кенә түгел, хуплады һәм аның фатихасы белән башланган эш бу. Шуңа гына белеп торыгыз. Ә мин булсабыз Намирович әйткәнчә, бүгенге заманда акча ул бик санаулыдыр, ләкин санаулы булса да кирәк эшләргә табыла. Татарстан бу эшләрне һәр вакыт
хуплый, сіз білесіз, біздің мындай проекттан башка проектларыбыз дистелеген. Аллаға шүкір, сабантуйларыбыз да бара. Ауыл, татар ауылы проекты да шақты салды, сіз аны көріп тұра тұрғансыздар. Біз татар ауылларының ішмекерлерін де жиябыз. Бұл ішмекерлер татар ауылын сақтайбыз десек, біздің ішмекерлерден башка ол бұла алмайсыз, аны бігейбет алмайсыз. Шуңа күрә Татарстан президенті бұл форумлардың міне 6-ші тапкыр үтті. Барсында да әрбірсінде қатнашты. Демек, татар ауылларының келешегі, язмышы президент дәрежесінде хуплана, үйренілі, алып барыла. Біз шулай татар ауыллары сабан туйларын уздыра башладық. Шулық проект федераль сабан туй белән янәшәсендә бүтән Россия татар ауыллары сабан туйы ауылларны селкетер өчен ансында ауылдан ауылга күчә, әтегесе шәһәрләрдән шәһәрләргә күчә федераль сабан туйы, авыл сабан туйы, ул авыллардан авылларга быелгысы, әнә Оренбург өлкәсенең татар каргалысында татар каргалысы дигәч, ул бренд, татарның бренды, сез аны аңлыйсыз. Ул безнең тарихыбызда, ул безнең бүгенгебездә, ул безнең киләчәгебездә. Менә Дамир әйткән, гизләгән уңышлы татар авыллары, ул шуның нигезе, аның һәрберсе, бүген аның һәрберсенең тәҗрибәсе безгә алтын бәрабәренә тиң. Безгә булар барысы да бик кирәк. Шушы тарихны өйрәнмәсәк, без бер дә дөрес булмас. Бу тарихны безгә өйрәнүгә түгел, бүгенге яшь буынга шуны аңлатырга кирәк. Китап укырга өйрәтергә кирәк. Китапларны укымыйлар, интернетта утыралар, шуңа күрә менә тарихчыларга да китап язу бик әйбәт, ләкин ул китапны укучылар әзәя бара, елдан-ел әзәя бара, сез аны белергә тиеш. Шуның өчен ул материаллар мин юкалына кичә мөрәҗәгать итмәдем. Әйдәгез, барыгызның да китаплар язган китапларыгызны интернетка куйыйк. Интернетта, сайтта, порталда бер кирмәсә икенче кирер, икенче кирмәсә өченче кирер. Барыбер мөмкинлек бирә кирәк бүгенге бигрәк тә яшь буынга, интернетта утырган буынга, шушы материалларга да институтта укыганда килеп чыккан материалында сорау туса, алар шуны эзләп табырга булдыралар. Инде Олы буын ярдәме белән үз тарихын, үзенең авылын, үзенең төбәгенең тарихына игътибарны юнәлтә алабыз икән, алар барыбер инде материалны эзләп табачак бу материалларны. Шуңа күрә проектларыбыз шактый күп. Мин әле бер-икесен генә әйттем. Без хатын-кызлар хәрәкәтендә җәелдердек. Хатын-кызлар бик матур проектлар алып баралар. Хатын-кызлар аквафаг оешмалары, шәҗәрәләр проекты да Кадрия ханым бирдәме? Уфага китте. Әнә йөреп торалар, әле бер җиргә чакыралар, әле бер җиргә, чөнки хатын-кызлар бик актив. Кайсы җирдә нәрсә үткәргәнен дә белеп бетереп булмый, ләкин халык милләтебез, Аллага шөкер, бик актив эшли. Һәр җирдә тормыш кайный, һәр бер җирдә нәрсәләрдер уздырыла, ниндидер проектлар, ниндидер программалар. Без шушының белән дә көчле. Мин бая әйткән Дамир һәм Фәйзия ханым турында әйттем, ләкин залда барыгызны да атый да алмыйм. Менә Фрид Альнич утыра Саратов өлкәсендә, ул күпме китапларның авторы, әнә торып басып күренегез. Бик милләтебезне берләштерүдә менә шул китапларны, менә биредә, менә Мөхәммәд ага без әйткән ни буенча, безнең үтенеч буенча яздылар. Түбән Новгородтагы мишәрләрнең тарихын. Ирек турында мин әйтмим дә инде, Ирек ул безнең Мордовияда ничәмә еллардан бирле безнең форпост дип әйтергә кирәк. Сүзен мин аңлата бетердем, ләкин шул чамада форпост ул безнең менә булай торып тоткан, беркем дә аның аркылы үтә алмый. Татарга ниндидер якты ис күрсәтмәсәләр, Ирек шунда, аның үзенең газета чыгара, газетасында әйбәтләп торып язып чыга, халыкка үз фикерен тарата, гомумән милләтебезнең җәмәгатьчелек фикерен эләктереп алып, шуны халыкка үзенә аңлата торган шәхесләрнең берсе. Залда андый кешеләр бик күп, барыгызны да атый да алмыйм. Менә Фәндәс абый яңадан килеп керде. Һәр газетта, һәр
«Звезда Поволжья» деген газета бар, біздің актив укидыра тұрған сіздер шулаймы? Менә шушында 2 номердің бірсінде Фәндәс агай милләтебезнең бик авырткан җирләрен, проблемаларын яктыртып, һәр вакыт үзенең фикерен җиткереп тора. Müslüman kadın kızları uyuşması tırбасыз әле Әдиятуллина. Шулай үзләренең кулларыннан килгәнчә һәр мәсьәләгә үзләренең мөнәсәбәтләрен белдереп, чыгышлар ясыйлар, газетлар чыгаралар. Менә шундый актив кешеләребез безнең бик күп, Аллага шөкер. Сүзне безнең биредә шактый гына имамнарыбыз утыра. Шалма кигәннәр бар, кимәгәннәр дә утыра. Белеп тә бетермәс торасыздар, шуңа күрә төрле төбәкләрдән килгән имамнар бар. Мин хәзер аларның берсенә президиумда утырганнан башлык инде. Бу безнең Татарстан мөфтиятының казые, ләкин ул казый гына түгел, ул чын милләтпәрвәр безнең милләттәшебез. Балташ төбәгендә, Татарстанның Балташ төбәге бик уңган халык яши, бөтен мәсьәләләр буенча алар беренчеләрдән сөтне дә әйбәт савалар, җирне дә әйбәт эшкәртәләр. Менә шушы төбәктә рухи дөньясын булдыруда безнең имамның Җәлил хәзрәтнең роле искиткеч зур. Җәлил хәзрәт, сезгә сүз. Рәхим итегез. Минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу ала хайри халқи Мухаммадин ва ала алихи ва сахбихи аҗмәгин. Азиздин кардәшләрем, хөрмәтле кунаклар, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Барыгызны да җомга көннәре белән, җомга көннәре мөбарәк булсын. Һәм менә шушы җыелышуларыбызның да ахырлары хәерле булсын. Менә бүген бик матур, бик кирәк, бик күркәм бер мәсьәлә күтәрелгән. Ике соңгы җанисәп алуына карасак, Россиядә ике халык кимәгән, руслар кимәгән 5 миллионга, татарлар кимәгән 200 меңгә. Без кызганычка каршы арту ягында бөтен мөселман халыклар арткан, без кимәгәнбез. Безнең бүген үзебезне халык буларак саклап калу мәсьәләсе тора. Галимнәр әйткәннәр, халык үзен саклар өчен ул 4 әйберне сакларга тиеш. Иң беренче динне сакларга тиеш, икенче нәселне сакларга тиеш, өченче ул җанны сакларга тиеш, дүртенче ул малны сакларга тиеш. Малны таба белергә тиеш, тота белергә тиеш. Мин инде бүген бу тарихны өйрәнү дигәне безнең инде нәселне саклау дигән бүлеккә керә. Әлбәттә, без төбәкнең тарихын белергә кирәк, әмма тарихны шәхесләр барлыкка китерә. Шуның белән инде бәйле рәвештә без үзебезнең нәсел шәҗәрәләребезне дә, үзебезнең асыл затларыбызны да белергә тиеш. Безнең балаларыбыз үзенең нәселе белән, үзенең халкы белән, үзенең теле белән, үзенең дине белән горурланып үсәргә тиеш. Ул үзенең нәселен белсә, нәсел белән горурланып үссә, ул инде начар түбән нәсел белән кушылуын үзенә хурлык